Сәләтле кул эшләре остасы Татьяна Тумакованың күргәзмәсендә нинди генә курчак юк. Һәр кайсының үз тарихы бар. Барысы да күңел җылысын кушып кулдан тегелгән. Татьяна ханым алар турында сәгатьләр буе сөйли ала. Яраткан шөгылен исә ул оныгын замана гаджетларыннан арындыру максаты белән башлый. Куклы для души. Это они рождаются, когда мне есть желание, когда мне, вы знаете, иногда бывает плохо мне, я начинаю ими заниматься. Это, как у меня внучка сказала, это теплые куклы, теплые игрушки. Курчаклары кул астындагы төрле материаллардан тукма җептән ясалган, геройлары арасында хөрмәтле әбисе дә бар. Останың яңа тукмадан гына түгел, иске әйберләргә икенче сулыш өрүе дә игътибарга лаек. Кайбер курчакларында үзенең эчке халәтен сурәтли, кәефенә туры китереп тә тегә. Это состояние моей души. То есть он упал, но у него в нем сохраняется любовь и вера. Видите, почему падший? Он не бритый, он некрасивый, грязненький, но он ангел. И в душе-то у нас бывает то же самое. Татьяна Тумакованың эшләре белән үзәк китапханәдә оештырылган, аның кулында курчакларга җан керә дигән күргәзмәдә танышырга мөмкин. Ул 1 апрельгә кадәр эшләячәк. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.